Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәйрле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Болгар радиосы тапшыруларын алга таба дәвам итәбез һәм һәр вакытагыча дүшәмбе кичендә сәхнәдәш тапшыруы. Инде без бүген романтик кич үткәрәбез дип чакырдык студиябызга. Иң романтик. Күпләрнең яраткан җырчысын Марат Яруллина. Хәерле кичләр исәнбез. Мен монда теге ультрасексуаль тавыш белән Марат Яруллин дип әйтергә тиеш булганмындыр инде, әйме? Синең нык получается вообще, дөресен әйткәндә. Бүген ниндидер теге түбән тембрда сөйләшербез, ахырысы миңа калса, әйме? Biraz пониженныйрак, шулайрак. Мен хәтта фонны да киметеп куям. О, вообще шәп булды. Ниндидер бер интим, романтик, ниндидер бер атмосфера барлыкка килсен. Син һәм мин һәм тыңлаучылар. Әйдә. Шулай да. Достар, бүген без нәкъ менә шушындый рухта эшләячәкбез. Һәм романтик дигәннән, син романтик кешеме, Марат? Мин әйтә алмыйм, мин нык романтик дип. Минем уйламыйча 1% бәлки. Бик әз бит бу. Нормально җиткән ул. Артык булса аннары аның кызыгы калмый бит ул. Һәм нәрсә ул романтика? Романтика ул үзенә күрә бик шундай, ничек әйтим инде. Бәлки аны син бәлки аңлап кына бетермисеңдер, миңа калса синдә ул бик күп. Юк, миндә бар ул, романтика ул үзенә күрә бик рәхәт инде. Рәхәт әйбер. Романтика ул иң беренчедән ярату. Романтика ул кайчан син гашык һәм шушы нидә инде, шушы хистә ул романтика үзеннән үзе килеп чыга. Үзеңне ничектер тилертә, ул романтика әллә кайларга илтә, очырта. Шуңа күрә минем өчен шулайрак ул. Менә әлеге минутларда мин әйтер идем, безнең студиябызда шундай атмосфера. Әз генә ут, теге шәм яктысы дип әйтик инде, әйме, без шәм яктысында утырган кебек. Менә шулай, менә хәзер романтика минем өчен без синең белән утырганбыз икән, менә шулай сөйләшәбез. Ул үзенә күрә тоже романтика. Менә бу минем кычкырып көлеп җибәрүемдә үзенә күрә бер романтика булырга тиеш миңа калса. Күбрәк көл, Айгөл. Яхшы. Без бүген әлбәттә менә көлешеп утырырга түгел, чөнки мин тапшыруга әзерләнгәндә, беләсеңме, синең җырларыңны тыңлаганда, бүген ни өчендер елларга әзерләнеп килдем. Шулаймы? Әйе. Җылама. Чөнки кемнәрнедер битә торган яшьләрчә, нидер заманча тәмтәгы һәм күңел ача торган җырлардан соң, шундый репертуардан соң Марат бөтенләй башка юнәлештә иҗат итә башлаган. Һәм шул ук вакытта хис, романтика да бар, драма да бар, һәм шул ук вакытта анда аңлатып бирә алмаслык зур мәхәббәт. Ансы шулай, безнең яңа альбомыбызга килгәндә, ул бүтән ул үзенчәлекле, андый альбом әле минем иҗатымда булганы юк иде. Минем инде узактан бирле шундый хыялым бар иде, тормышымда чыгарырга альбом тик лирик җырлардан гына. Ул альбом ярты ел буена эшләнгән, күп көч куелган, һәр җыр үзенчәлекле, һәр җырның үзенең историясы, алар бер-берсенә бәйләнгән. Альбомны тыңларга була берәмләп тә, аны була тыңларга бер-бер артыннан да һәм аның логикасы туры килә. Аны аңларга була. Без бүген тамашачыларыбызга нәкъ менә шул чиратлап ишеттерәчәкбез, әйме? Димәк, монда бу җырларны тыңлаганда ниндидер бер мәхәббәт, монда ниндидер түгел инде, Маратның мәхәббәт тарихын күрергә булачак. Маратның да, авторларның да, композиторларның да бергә барысының да. Шуңа күрә бу әле бит әллә кайда да юк. Безнең бит әле менә хәзер сезнең эфирда беренче тапкыр яңгырар бит. Марат, беләсеңме, шундый мәртәбә һәм бик зур рәхмәтлебез, чөнки әлеге альбомдагы җырларны иң беренче булып
Болгар радиосы тыңлаучыларына ишеттерүгез өчен һәм ишеттерергә теләүгез өчен зур рәхмәтләрне әйтәбез, чөнки әлеге җырларны бер кайда да тыңлап та булмый әлегә. Бары тик Болгар радиосында гына. Хәзерге вакытта тик 9-дан 1-дә 5-тә генә Болгар радиосында. Һәм киләчәктә ТНВның YouTube каналында карап һәм тыңлап булачак. Әлеге тапшыруны без турыдан-туры эфирда алып барабыз. Тик язмасын без ТНВның YouTube каналында күрә алырсыз дип ышандырып калабыз. Дуслар, алга таба әлбәттә менә шушындый рухта сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Әйдә киттек. Беренче параграф. Беренче җырга туры киләбез. Беренче җыр. Китап язган кебек итеп, нәкъ китап укыган кебек итеп, әлеге җырларны укыячакмын һәм тыңлаячакмын. Без анализлаячакбыз әлеге җырларны. Беренче җыр. Беренче җырның исеме альбомны ачып җибәрә. Безнең альбомыбызның исеме Дуслар булып калыйк дип атала. Һәм инде альбомның беренче җыры, альбомны ачып җибәрә безнең җыр Айнур Сабирҗанов кые, Алина Халиуллина сүзләре, арабызда учак дигән җыр. Шушы җырдан башлана история, тарих. Шушы җыр белән без башлап җибәрәбез килә. Арабызда учак, ягъни ут. Ягъни ут. Ут ул күпләр өчен җылылык бирә. Һәм шул ук вакытта ут ул юкта итәргә мөмкин. Бурдан кала уттан калмый дип әйтәләр бит әлеме. Ут ул шул ук вакытта менә бүгенге кичтә ут булмаса без менә булай матур итеп утыра да алмас идек. Зур мәгънәгә ия. Һәм шуңа күрә дә арабызда учак. Төрле парлар арасында төрле хәлләр була иде. Салкын җилләрдә исә көчле учакларда кабынам. Шуңа күрә җыр багышланган ник шушы темага. Ләкин мин ул җырны шулар идем шулай. Безнең матур парларыбыз, безнең гаиләләребез хәлдән килгән дитен матур яшәсеннәр, аерылмасын. Шулайрак. Җырны тәкъдим итәбезме? Без альбомнан беренче җырны ишеттерәбез. Су буенда ушак, икәү бергә шул чак. Югалабыз карап ялыкынга. Яңартма син безне, үткәннәрне. Килмә зинһар һич тә якынга. Арабызда ушак, саташамын кайчак, күзләреңә сузам кулларым. Шул ялкынга урап, үртәлисең сырап, үткәндәме синең уйларың. Дөрләп яна ушак, кайнар безнең кышак. Яндырадыр утлы карашак. Онытылмас назлар, кабат килер язлар. Ушагымда килер янасы. Арабызда ушак, саташамын кайчак, күзләреңә сузам кулларым. Шул ялкынга урап, үртәлисең сырап, үткәндәме синең уйларың.
Yaşamın kayşar Gözlerine suzam Kullarım Çiğnakında uğrap Ötelisin sıras Ötkende mi sinen Uylarım Ötkende mi sinen Uylarım Сіз сахнада тапшыруын тыңлайсыз, корыйсыз да һәм шулай ук инде әлеге тапшыруыбыз безнең туры эфирда баруында искәртеп узабыз һәм тере тавышка җанлы концерт. Инструменталь бүген безнең ярдәм итеп торучылар бар төркеме белән килде. Марат, әйтеп чыгасыңмы егетләргә? Әйдәгез кемнән башлыйбыз? Иң яше безнең командада гитарист Наил Галимзянов. Аңа 18 яшь кенә. Бик шатбыз. 17 яшьтә безнең белән гастрольләргә чыгып киткән иде. Наил, гитарадан бер аккорд бирәсеңме? Бер инде. Әйдә. Опа. Рахмат. Наил Галимзянов. Бу безнең барабанщик Газиз Яфаров. Ният Емелев моя часть безнең төркемебезнеке. Алыштыргысыз өлеше була инде бу. Шулай ук, кстати, ике Галимзяновлар, уйламагыз, алар однофамильцы да түгел, дуслар да түгел, алар самый настоящий родной братлар, ике брат, Адель Галимзянов бас-гитара. Шулай ук. Шушындай команда белән без бүген полный төркем түгел, ну, әле минем абыйым да бар баянда, ну, бүген бит тик лирик җырлар гына, да, баян кушылмый шуңа күлә аның. Баян лирик инструмент түгел димәк, уен коралы түгел. Юк, тик бу альбомга туры килми. Шуңа күрә аның бүген выходной. Баянны уйный, башны сала, озын килер, сузып җибәр. Марат, әйт әле, нәрсә этәрде сине әлеге альбомда эшли башларга? Бу бит инде синең уеңда булган, әйме, һәм бу синең хыялың булган белүемчә. Ул сез беләсезме, анда бик күп ничек әйтергә, бик күп моментлар, мөнәсәбәтләр шушы альбомны тудырды. Эштәге ниндидер бер хыялда. Һәм инде андый мәхәббәт бит барсында да булды. Кайчан ничек әйтәләр ул? Неразделенный, правильно? Җавапсыз мәхәббәт әйме. Андый мәхәббәт бит барсында да бар. Ул бит бик актуаль тема хәзерге көндә. Кайчан бер-береңне ишетмисең, аңламыйсың. Шуңа күрә узактан бирле минем шундый бер хыялым бар иде. Һәм инде көз көне шундый настроение да бит инде. Меланхолик настроение, әйме. Шуңа күрә ничектер авторлар да ничектер туры килде. Шигырь язучылар да ничектер бер нидә менә шундый бер команда булып без ул альбомны бергә һәм аранжировщиклар белән иҗат иттек. Марат, гел менә күз алдына китерүе ничектер авыр да түгел, әйме, сине төрле рольдә күрә алабыз. Чөнки син бит артист, актер белемем буенча. Син шул ук вакытта шатлыклы мәхәббәтне дә уйный аласың, бәхетле мәхәббәтне дә уйный аласың. Һәм шул ук вакытта менә бу җавапсыз һәм ниндидер шундый яралы мәхәббәтне дә уйнарга мөмкин. Тик без күнеккән сине гел шат күңелле булып күрергә. Шуңа күрә мин үземне күрсәтәсем килә үземнең тыңлаучыларыма бүтән яктан да. Башка амплуада. Башка амплуада. Минем уйламча артист кеше ул команда булырга тиеш. Иң беренчедән тыңлаучы өчен, тамашачы өчен син команда ничек әйтергә, син команда кызык, син команда нәрсәдер синнән көтәргә тиешләр яңалык. Бераз белеп бетермәскә тиешләр. Нәрсәсен бу артисттан тагы Булай икән көтәргә, күрә артист кеше һаман да кызык булырга тиеш. Эзләнү дә булырга тиеш. Бу чираттагы эзләнү дә һәм җырлар гомумән мәхәббәт турындагы җырлар, алар нинди генә темага булсын, нинди генә юнәлештә булсын, алар халыкка керә. Чөнки мәхәббәт минем уйлавымча ул иң көчле хис бу тормышта. Аннан соң ул һәркемдә дә бар. Гомерендә бер генә тапкыр да яратмыйча яшәгән кеше юктыр ул миңа калса. Сүзен китап. О, нинди матур сүзләр сөйлисең син. Һәр кешенең үз мәхәббәт тарихы бар, сүздә юк. Менә синең бу җырларыңда синең тарихыңны шулай ук күрергә теләүчеләр булыр.
О, Марат та күпне күргән. Марат та кичергән икән буларны дип уйларга ишерлек калдырасың син бу җырларыңда, шулай бит? Әйе. Ну, былай гына язылмаган бит ул җырлар. Былай гына теге эштә бит ул ниләр булмаган, ничек әйтергә. Хисләр, ул бит эштән чыга ул барысы да. Син чынлап та яшисең әлеге менә җырны яңгыраган, менә учак дип әйтәм, мин әлеге җырны кыскача гына әйтеп әйтәм, син анда яшисең. Юк, ул хәзерге вакытта мин әйтә алмыйм теге, минем теге ничек әйтергә, шундый вакытым дип. Хәзер менә сорарга мәҗбүр итәсең инде, Марат. Хәзер әйтә алмыйм. Син яратмый торган сорауны бирергә. Ул узган вакытлар, узган вакытлар. Тормышта булган, булган инде. Бу учак җырының клипы дип әйтик, мен син тәкъдим итәсең кисәкләп интернет социаль челтәрләрдә. Һәм анда беләсеңме шундый фәлсәфә. Мин гомумән тулаем карап һәм шушы фәлсәфәне аңлыйсым һәм гомумән Маратны шишәсем укыйсым килә. Чынлап та менә бу учак җырына төшерелгән. Һәм шулай ук алга таба яңгыраячак җырларга да шундый кыска гына клиплар. Бу матур алым. Бу кызыктыра торган алым, Рәхмәт, без тырыштык дөресен әйткәндә, һәр җырга үзенә ниндидер үзенчәлекле, кызык, креатив видео тасмалар төшерергә. Һәм шушы видео белән, шушы җыр белән кешене шул историягә кертергә, алар карап, тыңлап, шушы эмоцияларга аларны алып китәргә. Һәм менә синең гомумән клипларың кинофильм кебек карый торган, Мин ул яктан бик нык ничек әйтергә. Монда инде нәрсә дип әйтәсең, профессионализм, монда инде укыган белемең бар, шуңа күрә кайдадыр использовать кирәк бит инде. Яшереп калдырып булмый, чынлап та. Минем бит якын достым, әлеге көнне аның исеме бик таныш, Марсель Махмутов белән уйлап утырдык, узак кына түгел. Минем күп клипларымның да ул режиссеры. Һәм әлеге турыбызның да яшьлек турында дигән концертыбыз турыбызның да ул режиссеры, ул куйган тамаша. Аның белән инде уйлап утырдык, ниндидер шушы җырларга ниндидер бер целый бер клип төшерергә. Берне, һәм төшерергә шулай ниләр ничек әйтергә, историялар бәйләнсеннәр дип. Шулайрак һәр җыр теге күчте икенчегә. Тарих булып һәм һәрбер берсенә бәйләнеп. Аңлашыла, без күп сөйләшәбез микән, җырлыйсы килә. Җырлыйсы килә, әйдәгез җырлыйбыз. Син менә җырлыйсы килә дип кенә җырлап җибәрә аласыңмы? Ничек? Җырлыйсы килә дип кенә менә тик торганда җырлап җибәрә аласыңмы? Җырлыймын инде. Менә мәсәлән, әйтик, ниндер урамда йөргәндә, әйтик, Казанның яр буенда йөргәндә, ниндер бер кирәк колакка. Моңланырга дисең. Җырлап җибәрә аласыңмы? Юк, моңланырга булмаса да менә сикер бип җибәргә шул ниндер бер көйне ишеткәч, шундый спонтанность дигән әйбер бармы синдә? Бар инде, ничек, мин бит артист кеше һаман да бит аны. Ничек әйтергә, непредсказуемый спонтан. Чынлап та, менә бу синең альбомың, җыентыгың шулай көтелмәгән булды. Үзең әйтмешли, непредсказуемый булды, чөнки Мараттан миңа калса көткән булсалар, безнең әлбәттә инде эфирыбызны карасыннар. Һәм Маратның чираттагы җырында ишеттерәсе килә альбомнан. Чираттагы җырның исеме Акылсыз йөрәк. Ул кайчан син буталган, кайчан кеше үзе аңлый, мәсәлән, кайчан аңлый, ул кеше белән бер нәрсә теге алдагы киләчәк юк дип. Ләкин йөрәк ничек әйтергә, ышанып кала, иштәге йөрәк ышанып кала, барысы да булачак дип. Икесез белән әйтимме? Йөрәк һәм акылның тарткалашуы. Син матур әйттең инде. Син матур итеп җырла. Рәхмәт. Әйдәгез. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Тере тавышка җанлы концерт һәм инде Маратның альбомындагы чираттагы җыры.
Akılsız yürek, tıngısız yürek, әллә ниләр миннән таптыра. Караңгы төндә ялгыз бүлмәдә йоклый алмай ятам аптырап. Ара буталган, ара таркалган, сөйгәнем күзләрендә ялган. Әллә ай нуры өчендер дисеңме? Ай нуры кояштан яралган. Ара буталган, ара таркалган, сөйгәнем күзләрендә ялган. Әллә ай нуры өчендер дисеңме? Ай нуры кояштан яралган. Akılsız yürek, tıngısız yürek, tаңнарда ниләр сиңасың кирәк. Тын калганда хәлем аңлаган, дусларым сирәк, бик шул сирәк. Ара буталган, ара таркалган, сөйгәнем күзләрендә ялган. Әллә ай нуры өчендер дисеңме? Ай нуры кояштан яралган. Ара буталган, ара таркалган, сөйгәнем күзләрендә ялган. Әллә ай нуры өчендер дисеңме? Ай нуры кояштан яралган. Әллә ай нуры өчендер дисеңме? Ай нуры кояштан яралган. Марат Яруллин студиябезнең кунагы. Сез сәхнәдә тапшыруын тыңлыйсыз, без турыдан-туры эфирдә эшлибез. Марат, Зур рәхмәт. үзеңә рәхмәт. Чынлап та бик ышанлап та менә беләсе килә, бу моментларның, җырдагы моментларның кайсы Марат белән аеруча бәйле икәнлеген безнең тамашачыларыбыз да сорыйлар. Һәм әлбәттә син инде үз тормышыңдагы вакыйгаларны җырларыңда чагылдырасың. Күп чагылдырасыңмы? Ничә процент? Син процент белән сөйләшергә яратасың. Ничек әйтим инде, юк, чынлап та мин җырлаган җырлар бит ул әйе мин теге үзем язмыйм, ләкин мин әйтәм инде, аның бит һәр җырның үз авторы бар. Ләкин алар синең турында. Әйе, ләкин алар мин бит ул бит безнең бит юганды, минем юганды әйбер. Мин җырны үземә туры килсә, мин аны үземнең Күңел әйе хәләтенә. үземдә ишетсәм, аны әйе мин шушы җырны җырлыйм. Мин һәр җырны яратып җырлыйм. Һәр җыр үзенчәлекле, һәр җырның үзенең тарихы, историясы, һәм ул минең иң беренчедән минем белән бәйләнгән, минем эштәлегем белән. Ул миңа туры килә. Теге әйтик, тормышның ниндидер вакытларында туры килә ул миңа. Шуңа күрә шундый альбомда килеп чыкты хәзер безнең. Марат, син шундый серле. Шулай. Чынлап та серле. Беләсеңме менә хәзер нишлисе килә? Нишлисе килә? Марат сөйләй инде шундырысын диясе килә. Марат әйтәсеңме син юкмы диясе килә. Юк, бик искиткеч, мин әлеге җырларны тыңлаганда, бу тема мине дә актарып алды күңелләрне. Күптәнге ниндидер яраларны кузгатты чынлап та. Һәм бераз гына үткәннәргә кайтып, уйланып һәм киләчәктәге хәләтеңне чагыштырып карарга шундый бер момент булды минем өчен. Бәлки башкалар өчен алай ук булмас, тик беләсеңме, җырны шул кадәр тирән итеп һәм үтәрлек итеп башкарыр өчен миңа калса чынлап та талант кирәк, анда яшәргә кирәк, үзеңнеке булырга тиеш. Минем уйлавымча, минем беләсезме ничек,
Мин җырлар язган чакта, һәм аларны җырлаган чакта минем ничек әйтергә, ул иң мөһиме тыңлаучы өчен эмоция ниндидер барлыкка килсә, значит мин җиңдем. Значит мин дөрес эшләдем. Теге, мәсәлән, бу эмоция, менә бу җырларда тыңлаучылар үзләре аша үткәрәлсәләр, ул эмоция китерсә ул җырлар, значит мин дөрес эшләгәнмен. Афәрин. Ә синең аңламыйча башкарган җырларың бармы? Юк, андыйлар. Менә төрле җырлар. Җырлыйм инде мин бу җырны. Аңлап бетермим. Нәрсә турында соң бу дип янды. Әлбәттә син андыйларны репертуарыңа кертмисең инде. Бар инде, андыйлар да бар. Сез ишеткәнегез дә бар җырларны. Дуэтта да җырлыйбыз без ул җырны. Үзенчәлекле җыр ул, Данир Сабир белән Тик җырлый. менә буларына бер дә охшамаган. Чөнки бу Бөтен. альбомыңдагы җырлар алар бөтенләй башка. Марат, Бөтен. һәм үзең аша үткәреп тамашачыга җиткергән җырлар халык күңеленә барып җитсен дип бик Иң ышанасы мөһиме килә. шул, тамашачының эченә керсә ул җырлар, ул минем өчен иң зур бүләк. Һәм безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Безнең әлеге тапшыруыбызны шулай ук YouTube ТНВның YouTube каналыннан да карарга мөмкин. Марат Яруллинның яңа альбомындагы өр-яңа, әле берәү дә ишетмәгән җырлар Болгар радиосы киңлекләрендә. Әйе. Марат, җырларыңа килгәндә, менә сәхнәгә менә икән артист, әйме, чынлап та аның әйтер сүзе бар. Мәсәлән, ул һәр чакта да хаклы да булмаска мөмкин. Тик әлбәттә ул үз юлы белән бара. Диктует моду дип әйтәбез татарча әйтеп әйтсәк, әйме. Татар яшьләренә заманча җырлар җитми дигән сүзләрне яшь әйтәләр. Тик менә син бүгенге көндә популяр. Син заманча яшьләр арасында да популяр, урта буын арасында да. Менә син үзеңнең җаваплы икәнлегеңне аңлыйсыңмы бүгенге көндә? Мәсәлән, безнең хәзерге вакытта концертлар бар. Әйе. Без икенче ел турда. Һәм сез беләсезме, бездә чынлап та безнең тамашачы бик төрле. Ул кичерәк балалардан, теге балалар бакчасыннан башланган, мәктәп укытучылары, апалар, абыйлар, акалыклар, әбекәйләр, бабакайлар. Без шок катабыз дөресен әйткәндә. Мин нәрсә әйтәсем килә? Иң беренчедән, безнең иң күбе инде әйтәләр инде Маратта, теге күбрәк балалар, күбрәк укучылар, ансы шулай, бездә иң күбе яшьләр. Һәм минем ул миссиям яшьләр җырлар аша, әлегесе көнне бит күбесе татарча сөйләшми, күбесе балалар татарча сөйләшми. Үземнең җырларым аша татар теленә мәхәббәт уяту, әйе. Ул үзенә күрә минем шундый миссиям. Әйтергә кирәк, синең туганнарың, якыннарың, әтиәнең менә әлеге миссияны бик яхшы үтәгәннәр, чөнки сине дә шулай ук әтиәнең менә нәкъ шулай итеп тәрбияләгән, абыең, әйме. Алар сез барыгыз да татар көйләрендә үскән. Миңа калса, менә бу мәхәббәт шулай ук теге җырчылар тарафыннан гына түгел, гаиләдән булырга тиеш, миңа калса, әйме. Гаиләдән, чөнки чынлап та без үскән чакта безнең йортта һаман да моң баян иде, безнең әти бит гомерлек баянчы. Әти безнең культурада эшләгән кеше күп кенә еллар. Абыем баянчы. Безнең гаиләдә тик иҗат кына. Без иҗат белән яшибез. Апам, абыем, әни дә шулай. Безнең әни укытучы, аның вакыты булган чакта, теге буш вакытлары булган чакта ул безгә шигырьләр яза. Шуңа күрә миннән сорыйлар, син кем булыр идең җырчы булмасаң? Мин әйтә дә алмыйм булган. Әле дә ярый җырчы булгансың. Иҗат белән бәйлән. Әле дә ярый син җырчы булып, менә әле дә ярый шушы яңа альбомыңа тотынгансың. Чөнки беләсеңме, мин шундый бер уй килде, мин әйтәм, күпмә кадәр җырлап сикереп йөрер икән әлеге. Югарсы да булырга тиеш. Төрле настроение бар. Беләсеңме, ул үсештә булырга тиеш. Әйдәбез бу хакта соңрак сөйләшәбез, менә үсеш турында. Әлегә исә минем чираттагы җырыңны шулай ук ишеттерәсем килә, чөнки җыр үрелеп бара. Без теманы югалтмас өчен, излеклелекне югалтмас өчен, өченче җыр альбомдагы. Өченче җырыбызның исеме Бураннарда адаштым, кайчан кеше аңламый нишләргә, кайчан теге ничек әйтергә, мәхәббәт инде сүнгән, сүнеп килә.
Ләкин үзенә урын тапмый, Ләкин үзенә юлын урын тапмый. тапмый. Адашып йөри. Сораулар барлыкка килә башта. Эзләп йөри. Ул һәр кешедә, һәр кешене күргәч, әйтик, мәсәлән, ул анда мәсәлән матур парлар күргәч, ул һәр вакытта искә төшерә үзенең булганын. Мәсәлән, үз мәхәббәтен, узган мәхәббәтен. Шушы җырның авторлары Айнур Сабирҗанов һәм Галия Сафиуллина бураннарда да аштым дигән. Хәзергесе вакытка бик туры килә. Хәзергесе погодага. Искә төшерик әле. Һәр кемдә дә бардыр андай тарих. Инде адашкан чакларны искә төшереп, Маратның җырына кушылып, моңланып алыйк әле, дуслар. Рәхим итегез. Hisler taşkınında kaldım Мәхәббәт dünyasında Ұшырашулар көтіп яшим Сағышлар дәрьясында Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Сынаулардан жаны üşüdü Sağınam қарашыңны Жылы құшағыңда әріп Жеңәлсәм сағышыңны Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Хисләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Марат Яруллин. Шундый менә күңелләрне айкап ала торган һәм менә буранлый торган җыр. Чынлап та. Һәм адашу дигәннән тормышта ялгышлар, адашулар, алар була. Алардан башка тормыш бармый, чөнки без Тормышлай корылган ул. адашмыйча туры юлны таба алмыйбыз бер кайчанда. Өмерендә бер генә тапкыр булса да алдашуларга душар булган кешеләр дә юк түгелдер. Ничек уйлыйсың, менә идеаль мәхәббәт. Әйтик, ул адашусыз, саташусыз, ялгансыз, хыянәтсез була аламы? Юк, минем уйлавымча. Алар һәрберсе дә булырга тиеш, әйме? Ул бәйләнгән, ул алай булмый. Тик мәхәббәттә тик әйтик тигез генә юллар бар, уйлар да бар төрле, ничек әйтергә, сикәлтәләр дә әйе. Шуңа күрә мәхәббәтнең төрле чагы бар. Һәм ул минем уйлавымча шулай булырга да тиештер. Шулай булырга да тиеш. Идеаль кеше юк бит ул. Һәр кемнең, һәр кешенең үз плюслары да, бераз әйтик минуслары да бар. Но син кайчан кешене яратасың?
ул минуслар күренмей башлый. Синең өчен ул кеше ничектер Әйе, Алиха була, әйе. аны чагыштырып булмый берни белән дә. Шулдыр мәхәббәт индедер ул. Айшан, син өчен күңелдән яратасың һәм бернинди дә буран сиңа нителми. Комачаулый алмый. Әйе. Мурат, Әйе. беләсеңме, әлеге җырны башкарганда безнең тыңлаучыларыбыз да яздылар, шул кадәр наз Маратның тавышында шул кадәр наз ишетелә. Айгөл, хәтта менә радио аша тыңлаганда аңлатып бирә алмаслык хисләр дулкынына чумып утырабыз дип язган безгә тыңлаучыларыбызның берсе. Һәм шулай дип әйтер идем, җыр миңа калса ул бетереп алып кереп китәргә тиеш. Һәм без әйткәнемчә, теге гел яхшы, күңелле җырлар җырлый торган Маратны бүген бөтенләй башка рухта күрсәтәбез. Маратның яңа альбомындагы 5 җыр. Әлеге җырлар, аның үзенең сүзләренчә, алар үзе бер тарих һәм алар өзлеклелек белән бара. Әлеге җырларны тыңлаганда без кино караган кебек хис итәбез үзебезне, беләсеңме? Әгәр дә менә шул беренче теманы онытмаган булсак, хәзер менә бу 3нче җырга кадәр без инде азмы күпме бәлки нәрсәдә булса аңлый да башлаганбыздыр. Миңа калса, күп очракта без кеше нәрсә әйтергә тели икән дип уйлыйбыз. Бәлки менә шушы җырларны тыңлаганда кеше бәлки үзендәгесе белән чагыштырырга тиештер. Бу бит минеке дип. Шулай, мин бит әйттем инде аңа тик. Һәр кешенең тормышта һәр кешенең ул мәхәббәт булды һәм минем уйламыйча булгандыр. Һәм ул һәр кеше, һәр тыңлаган тамашачы, тыңлаучы ул иң беренчедән ул җырларны ишеткәч, ул сүзләрне ишеткәч, иң беренчедән искә төшерә үзенең мәхәббәтен. Нәкъ шулай дип тыңлап утыруларын телисеңме? Әллә сине тыңлап утыруларын һәм сине ачарга тырышып утыруларын телисеңме? Синең турында булай да күп уйлыйлар инде, әйеме? Җырларны тыңлап, теге уйланып утырсалар бик шәп булыр иде. Яхшы. Һәм без бу җырларны әлбәттә мәсәлән, концертларда шулай ук ишетә алачакбызмы? Бу әйтергә кирәк, блог буларак яисә ниндидер монолог буларак бәлки ишетелә алыр. Безнең яшьлек дигән турында безнең концертларда бүгенге көнне сез, хөрмәтле тамашачылар, ишетәләсез 2 җыр. Ул иң беренчедән арабызда учак һәм альбомыбызга багышланган җырыбыз "Дуслар булып калыйк" дигән җырны без башкарабыз. 2 җыр. Хәзер җырлар арткач инде бәлки киләчәктә арттырабыз без шушы альбомдагы калган җырларны да. Әлбәттә. Һәм шулай ук әлеге җырларны бер үзлеклелек белән сез ТНВ YouTube каналында менә альбомның нәкъ тәкъдим итү эфирында сез тыңлый аласыз. Марат, менә карап утырам да мин сиңа, әйме? Афәрин. Мин яратам эшләгән кешеләрне. Алар гел менә хәрәкәттә. Һәм чынлап та иҗат ул бары тик эшләсәң, уйлансаң, һәм нәрсәгәдер омтылсаң, алда үзеңә ниндидер максатлар куйсаң гына бара торгандыр. Беләсеңме, ниндидер бер уңыш килә. Менә хәзер син мега популяр дип әйтегәме? Яшьләр арасында да сине өлкәннәр дә тыңлый. Яраталар сине, әйме? Бар җиргә дә чакыралар сине, интервьюлар алырга телиләр. Һәм менә була шундый момент, үкчәңә басып артыңнан киләләр яшьләр. Әйеме? Һәм тагын берәү килә. Һәм менә үзеңне ничек хис итәсең? Менә шундый әйберне уйлап караганың бармы сине? Уйлап караганым бар, бүгенге көнне мин карыймын безнең әкренләп егетләр, кызлар, яшьләр миннән яшьрәк егетләр, кызлар, талантлы егетләр, кызлар үсеп килә. Дөресен әйткәндә, мин алар өчен, әйтик, минем примерым алар өчен үрнәк булса, мин бик шатланыр идем, дөресен әйткәндә. Мин дә шуны әйтмәкче идем, күбесе синнән үрнәк тә аладыр бәлки. Яшьләр, безнең яшьләр, минем уйлавымча, яңа сулыш керергә тиеш команда. Яңа артистлар булырга тиеш. Ул шулай алай булса, барсы да алга барыр. Ул бит вечный двигатель. Һәр вакытта да алышнырга тиеш, яңарырга тиеш. Миннән әйтик дә там иртәгә миннән популярныйрак, мәсәлән, яшьләр арасында популярныйрак артист чыкса, мин
шатларым гына. Хуп, шулай булсын, тек Әйе. бүгенге көндә син шулай ук инде үзеңнең биеклегеңне яуладың һәм бу биеклектә алга табада менә шушы хезмәтеңне, иҗатыңны дәвам итүеңне телибез, чөнки син Рәхмәт, бүгенге Гөлсем. көндә шаккаттырасың. Менә бу альбомыңдагы җырларың белән дә шаккаттырдың, беләсеңме? Шәхсән мин нык шаккаттым, чөнки менә чираттагы җырны әйтегәйме, әлеге җырны тыңлаганда беренчедән менә бу тәкъдим иткән видеофрагмент. Мгм. Искиткеч. Беләсеңме, мин сүзсез калдым. Мин беренчедән мен моны кайдадыр күргәнем бар микән, юк микән? Бу берәрсен гаватлады микән, юк микән? Бу тәгаен генә Марат уйлап тапкан әйбер микән? Карале, әҗры нинди матур. И беләсеңме, ниндидер кимчелекләр уйламыйча шундый менә теге ваннадагы кара суга кереп чумып, кулдагы күбәләккә әверелеп, матурлык бүләк итәсе килә торган ниндидер менә шундый хис туды. Әйе. Бу Күбәләкләр дигән җыр турында сөйлибез. күбәләкләр турында. Күбәләкләр дигән җырына килгәндә, ул минем фаворит. Бу җыр минем фаворит. Шулайны мин нигәдер Әйе. кышкы учак турында дип уйлыйдым. Юк, дөресен әйткәндә, һәр җыр минем өчен теге ничек әйтергә Аерым әһәмияткә балам кебек. Сүз дә юк. Ләкин күбәләкләр ул авыр җыр. Ул ничектер әллә аны тыңлый башласаң, мин беренче тапкыр эшләгәч шул җырны яздыргач утырып үзем утырып аңламый калдым. Ничек шундый җыр килеп чыккан. Менә бит Ул- шуны әйтәм инде. Башка Һәм- каршылык туа, Әйе. әйеме? Шушы җырны Сәмигулла Лукманов дигән егет һәм Алина Габитова сүзләренә Сәмигулла Лукманов музыка язган. Мин ул җырны беренче тапкыр ишеткәч, мин иң беренчедән аңладым, шушы автор ул үзенең эче аша чыгарган ул җырны. Мин ничектер утырган урынымда шул җырны ишеттем дә мин әйтәм, Сәмигулла, мин әйтәм, бу нәрсәдер башы бүтән. Бу бундай җыр ишеткәнем юк иде мин дип. Шуңа күрә ничектер минем ул җыр йөрәгемә кирип калды. Отдельный урын алды ул җыр. Ләкин әйтик, теге статистика безнең бар бит инде. Шулай. Әйе. Мин карыйм да, күбрәк тамашачы теге голосование инде үткәргәннәр, күбрәк тамашачы көтә ике җырны. Бураннарда даштым һәм арабызда учак. Шулайрак ничектер. Әйдә, без җыр турында күп сөйләдек. Җырлыйкмы? Әйдә җырлыйбыз. Әйдә, җырлыйбыз. Бу тормышта безгә тиклем әле бар серләрен ачып беткәннәр бер-берсен эзләп тапканнар да сагышларга күмеп киткәннәр. Сыйынбагының ефәкебә Син инде сүтмәгән Мин инде белмәгән Син инде сорып үтмәгән Күңелләрдән күбәләкләр күптән Күчеп киткән яшь кызларга Әллә ни уйлама бүлмәмәсе Шигәләрем кинәт кызарса Сыйынбагының ефәкебә Син инде сүтмәгән Мин инде
Әйдә сөйләшмичә генә утырыйк. Менә шушы җырдан соң сөйләшәсе килми. Менә шумып кіріп кеттім, жырға шынлап та. Сәйір яңыр едірінде, алып барышы сөйләшәсе килми. Мен нешіктір кіріп кеттім шу жырға қазір, әлі нәрсе. Аш тауыш үзілді. Сезгенсіңдер. Анысы мөһим түгел, беләсеңме? Тере тавышка җанлы концерт, инструментлар белән без ул була торган хәл, беләсеңме? Иң мөһиме җырны менә кастеннәр чыкканчы күзәнәкләр уянганчы. Кастеннәр булдыңмы син? Башкару. Минем баштан индидер химия барлыкка килде. Мин әйтәм, шуңа күрә сөйләшәсе килмидем. Тик сәер булыр инде ул алып баручы сөйләшмичә утырса. Беләсеңме, мин сөйләшмичә утырыр идем, Марат җырлап кына утырса. Шулай. Әйдә тагын шуның кадәр үк җыр белән тагын бер күңелләрне ойкый торган бер альбом. Тагы бер альбом. Риана Мен буларын тыңлыйбыз бит инде без хәзер. Буларын инде хәзер без күрәбез, ишетәбез, әйме? Ул бит теге ничек әйтергә. Ул бит алдымда яздым түгел. Бал теге магазинга сумак барып теге. Онда да алай булды. Күкәй алган түгел. Онда да юк әле. Шуңа күрә аңа вакыт кирәк. Ярты ел яздык без ул альбомны. Әзерлек ярты еллар да. Һәр җырны алып теге ничектер нигә куеп үлчәүгә куеп туры киләме икән ул. Бар иде бүтән җырларда кайсылары шу альбомга эләкмәделәр. Чөнки ул ничек әйтергә туры килми стиле белән, әйтик дә сүзләре белән, музыкасы белән алар матур, но бу альбомның историясы түгел. Темасы түгел. Шуңа күрә һәр җырга без һәр җырны теге без ничек әйтергә микроскопик өйрәндегез инде башта, әйме? Менә карыйм да сиңа, сингл ниндидер яңалык кертәсең татар эстрадасына, һәм алга таба тагын нинди яңалык кертәсең килә. Гомумән, син канәгатьме? Ничек ул? Мен бит Нижгар мишәре канәгать дигән сүзне. Син довольныймы? Ишек әйтәсез. Довольныймы? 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 Да. Шулай әйтәләрме? Мин татарчасын гына белә идем. Менә русчасын да белә идем. Әле беләм инде. Шушы альбом беләнме? Гомумән татар эстрадасындагы менә бу син үткәргән, майтарган үзгәрешләр белән. Ничек әйтергә инде? Мен син икенче килешкә мишәрчә өйрәнеп куям әле. Мишәрчә. Менә син миннән, мин синнән өйрәнергә тиеш. Шулай өйрәнәсең бит. Тагын бер сорауны бирәм. Син гомумән татар эстрадасына менә гел ниндер яңалык алып керәсең. Бу мен бит аңладым инде. Татар алай булай тагын теге аңлап бетермәгән булсаң дип әйтәм. Тагын татар эстрадасы өчен нинди яңалык алып килергә җыенасың һәм гомумән син канәгатьме татар эстрадасындагы менә бу син алып килгән яңалыкларың белән үзең канәгатьме? Ничек әйтергә? Довольныймы? Довольный дисәм дә ярый, алда бик күп эшләргә кирәк. Алда бик күп эшләр. Шуңа күрә тик алга, тик эшләргә генә. Һәм инде яңалыкларга килгәндә инде мин әйтә алмыйм. Дөресен әйткәндә, мин шулай ук Алла теләсә җырлар язармын. Сән саулык. Җырлар язармын. Иҗатка күп вакыт туздырмын. Чөнки мин иҗатка башы кеше. Һәм инде ул бит теге эшләгән чакта гына шушы яңалыклар килеп чыга. Әйтик ниндидер менә мәсәлән теге менә хәзер цель менә ниндидер яңалык кертәргә дип миндә юк. Миндә андый юктыр да иде. Мәсәлән яңалык керә. Мине әйтәләр, Марат теге татар эстрадасында ниндидер яңалык, яңа сулыш дип. Ул күбрәк күренәдер нигә? Читтән. Мин әйтә дә алмыйм. Бәлки чынлап та шулайдыр инде. Мине әйтәләр, син Марат, синең иҗатың, синең концертларың беркемгә дә ошамаган дип. Минем өчен ул шатлыклы хәбәр. Дөресен әйткәндә. Менә нәрсә булдырырга телисең? Гомумән тагын нәрсә җитми? Татар эстрадасына, әйтик, заманча татар эстрадасына. Бу очракта инде яшьләр өчен дип әйтик. Минем уйлавымча татар эстрадасы ул менә әйтәләр теге хәзер эстрадага кирәк ниндидер ничек әйтергә стильныйрак булырга, андый-мондый булырга кирәк диләр дип. Минем уйлавымча татар эстрада ул менә нинди ул бар, шулай ул уникален. Дөресен әйткәндә, эстрадада бит төрле артистлар бар. Төрле артистлар, бөек артистлар да бар. Әйтик, яшь артистлар да бар. Һәр кайсының үзенең тамашачы, һәр кайсы артистның тамашачы яратып тыңлый. Шуңа күрә
бүгінгі күні мен бір нәрсе де татар эстрадасында өзгертмес едім. Яшьләр, кайсылары артист булырга хыяллана, зур сәхнәгә чыгарга, тамашачы нин мәхәббәтен яуларга, мин аларга теләр идем. Ул эшне, иҗатны, иҗатка гашык булырга иң беренчедән эзләргә, үзенең юлын табырга, күп кенә җырлар язарга һәм иҗатка күп вакыт итәргә. Бүлеп бирергә. Һәм без әлбәттә әлеге тапшыруны әзерләгәндә шушы җырларның барысын да барлап тыңлап чыктык. Тыңладыңмы? Марат, беләсеңме, мин бер генә дә тыңламадым. Мин иң әүвәл җырның көен тыңлыйм, аннан сүзләренә игътибар итәм, аннан соң тагын бер кат иң башта сүзләрен тыңлап, аннан көенә игътибар итеп тыңлап карыйм. Төрле вакытта төрлечә һәм төрле күңел халәте булганда төрлечә кабул ителә торган җырлар. Һәм менә бу альбомың белән син гомумән тамашачыга нәрсә әйтергә телисең? Мин әйтәсем килә. Тормышта төрле вакытлар була. Ләкин һәр әйтик мәсәлән авыр булган чакларда ул ничек әйтергә, ул авыр чаклар бирелә Ходай белән безгә булай гына түгел. Ул ничек әйтергә, сине ничек әйтәләр теге проверка сыман. Тикшереп сынап карар өчен. Шуңа күрә мәхәббәткә килгәндә, мәсәлән, авыр чаклар булса, кайчан әйтик матур парлар бергә була. Минем уйламча, мин бик ышанам, мин судьбага ышана торган кеше. Тормышта синең кеше, сиңа язылган булса, ул синең белән булыр. Теләсә, кемнәр аңа тиклем әйтик мәхәббәт ниндидер булган, ул тик бәлки булырга мөмкин опыт кына. Шуңа күрә ул опыттан ниндидер үзеңә ниләр алып, яңадан тик алга матур гына яшәргә. Шундай теләк белән мин альбомга кирәк, нинди генә эшләр булса да. Төрле көннәр була иде. Ул дуслар булып калыйк дигән җырга килгәндә, мин ул җырда әйткән беләм, менә теге сез очраштыгыз да, аннары теге дус, яшәгез, аралашыгыз дип, иң беренчедән кеше булып калырга кирәк. Син бит кешене сайлаган идең, һәм ул кеше белән матур вакытлар да булды бит. Яхшы чаклар булды. Авыр чаклар да булгандыр. Иң беренчедән кеше булып калырга кирәк. Ансы иң мөһиме минем уйлавымча. Марат. Шулайрак. Нинди рухта башладык, шул рухта тәмамлык тапшыруны. Бик матур булды. Рәхмәт. Бик хисле булды. Синең белән һаман да матур. Синең белән дә хисле. Беләсеңме, мин сине һәр чакта да үзем өчен яңа яктан ачам. Әлеге альбомыңны тәкъдим итүне сәхнәдә тапшыру аша шулай ук тамашачыларга җиткергә теләвемгә дә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бу беренчедән мәртәбә безнең тамашачыларыбыз бик яратып тыңлыйлар синең җырларыңны. Бу җырларыңны тагын да инде җылы кабул итәрләр дип ышанасы килә. Һәм бүгенге кичтә мин инде синең альбомыңдагы тагын бер җырыңны ишеттерүеңне телим. Рәхмәт, киләсе җырга килгәндә, шушы җыр багышланган безнең альбомыбызга, шулай ук Сәмигулла Лукманов көе, Айсылу Габитова сүзләре. Дуслар булып калыйк. Рәхмәт. Синең кебекләрне тапа алмасам, әйдә дуслар булып калыйк.
ауыр шақта бір-біріміздің жанына гүл яфрағын өріп салайық. Тұрмышымнан гына еш жоғалма. Әйдә достар болып бірге қалайық. Йөрәк сызлауларын басыр үшін. Жер yüzінде башқа юк шарабыз. Сенің белән сөйләшү рәхәт. Әйдә дуслар булып калыйк. Тормыш арбасыннан төшерсәләр, йолдызларга бергә карыйк. Тұрмышымнан гына еш жоғалма. Әйдә достар болып бірге қалайық. Йөрәк сызлауларын басыр үшін. Жер yüzінде башқа юк шарабыз. Тұрмышымнан гына еш жоғалма. Әйдә достар болып бірге қалайық. Йөрәк сызлауларын басыр үшін. Жер yüzінде башқа юк шарабыз. Әйдә дуслар булып калыйк. Әйдә дуслар булып калыйк. Рахмат. Марат Айруллин студиябызның қонағы. Марат, инде біз сенің белән бүгінге тап бүтән жырларың булмаса сау булашырық. Рахмат бик зур. Ләкин мин кич бе тыңлар идем. Әлеге темага жырларны һәм миңа калса безнең тамашачыларыбыз, тыңлаучыларыбыз да нәкъ шушындай тагын бер альбом чыкса каршы килмәсләр иде. Шулай микән? Миңа калса. Без ышанып калабыз, чынлап та тамашачылар, тыңлаучылар кабул итәр дип шушы альбомны зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Барча кешеләргә, кайсылары шушы альбомга шул альбомга хезмәт куйдылар, эшләр киткән кешеләргә зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Минем командага, минем гаиләгә, минем гаиләмә, минем якыннарыма сиңа гел рәхмәт. Чакырганың өчен Болгар радиосына рәхмәт. Рәхмәт. Концертларда күрешергә ясын. Шушылайрак рәхмәт. Менә шушы җырларны тыңлагач, әлбәттә, һәр кемнең дә күңелендә альбомга карата ниндидер хисләр туар. Алар барысы да бәлки җылы хисләр генә дә булмаска мөмкин, ниндидер фикерләр, төрле фикерләр булырга мөмкин. Бер кайчан да синең
канатларыңны, ижад канатларыңны сындырмасын. Әгәр дә үзенең күңелеңә ошамый торган фикерләр булган очракта да киресенчә, сиңа тагын бер кат үзеңнең булганлыгыңны һәм инде тагын да яңа ижад үрләре яулый алырлыгыңны исбатларлык көчең булсын. Ярыймы? Янашаңда шундый яхшы командаң булсын. Рәхмәт егетләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик матур кич булды бүген. Без бүген Марат Яруллинның өр-яңа дуслар булып калыйк дигән альбомын тәкъдим иттек. Рәхмәт. Һәм бүгенгә саубуллашык. Тыныч төннәр, тәмле төшләр телик. Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә